Мәктәбебез, туган йортыбыз, каршы ала безне таңнарда. Максатыбыз ныклы белем алу, сүнмәс рух яши җаннарда. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Без мәктәп ТВ тапшыруын башлыйбыз. Бүгенге тапшыруда сүз Шамил Зиннуров исемендәге Сатыш урта гомум белем бирү мәктәбе турында булыр. Мәктәбебез белән танышуны директорыбыз Нигъмәтҗанов Фәргать Тәлгать улына сүз бирдән башлап җибәрик. Авыл җирлегендә беренче белем учагы булып, әлбәттә инде безнең мәдрәсә без санала. Үзебезнең мәктәп тарихына килсәк, Совет хакимияте оешкач 1918 елда ике баскычлы мәктәп эшләгән дигән чыганаклар бар. Рәсми чыганаклар мәктәбебез 1923 елда эшли башлаган диелә. Хәзерге бинабыз 1978 елда сафка бастырыла һәм 2013 елда капиталь төзекләндерелә. Бүгенге көндә мәктәбебезгә 8 авылдан килеп 133 бала белем һәм тәрбия ала. Киләчәктә дәген укучылар саны 150дән кимемәбез дип торабыз. Әлбәттә инде бу безгә алга таба зур планнар һәм максатлар куеп эшләргә зур этәргеч бирә. Мәктәбебез материаль техник яктан тулысынча җиһазландырылган. Гомумән бүгенге көндә тулысынча белем һәм тәрбия бирү өчен барлык шартлар да тудырылган. Мәктәбебез 2010 елның 1 сентябрендан Шамил Зиннуров исемен йөртә башлады. Ә хәзер әйдәгез музей бүлмәсенә кереп, сүзне музей җитәкчесе Гүзәлия Миннехановага бирик әле. Россия Федерациясенең һәм Татарстан Республикасының ат казанган укытучысы 21 ел Саба район мәгариф бүлеген җитәкләгән мөхтәрәм Шамил Зиннуровның якты истәлегенә ачылган бүлмәдә 200дән артык экспонат бар. Әлеге музей бүлмә Мемориаль музейлар исемлегендә йөри. Ул күренекле шәхесләргә ачылган. Шунлыктан Мемориаль музейлар исемлегенә керә. Әлеге стендта аның тормыш юлын чагылдырган фоторәсемнәр куелган. Тумышы белән Сатыш авыл җирлегенә кергән Казанчы Бигәнәй авылыннан ул. Менә бу стендта ул белем алган беренче Бигәнәй башлангыч мәктәбенең элеккеге күренеше. Ул анда 1961-65 елларда укыган. 1965-69 елда Сатыш 8 еллык мәктәбендә белем алган. Шушы мәктәптә белем алганда аның сыйныф җитәкчесе Раилә Әхмәтҗанованың фотосын күрәсез. Бигәнәй башлангыч мәктәбендә белем алгандагы беренче укытучысы Зәкиева Гыйза апа. Аннан соң 1969-71 елларда Саба урта мәктәбендә укыган. 1972-1977 елларда Казан дәүләт университетының тарих филологиясы факультеты студенты булган. Һәм инде әлеге стендта сез аның беренче хезмәт юлын башлаган Икшермә урта мәктәбе. Шулай ук тәрбия эшләре директор урынбасары булып эшләгән Олынырсы урта мәктәбе, Югары Кибә Хуҗа мәктәбендә мәктәп директоры. Аннан соң 1983-89 елларда КПСС райкомында инструктор булган. Һәм 1989-2010 елларда район мәгариф бүлеген җитәкләгән вакыттагы фоторәсемнәре. Биредә шулай ук аның хезмәт эшчәнлеген яктырткан фоторәсемнәр, гаиләсе турындагы фоторәсемнәрендә күрергә була. Биредә Шамил Зиннуровның шәхси архивыннан китаплар, хезмәт юлында бирелгән мактау грамоталары куелган. Биредә Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасының ат казанган укытучысы исеме бирелгән дәүләт бүләкләре, шулай ук күзлеген, түбәтәе, тарагы, каләме һәм куен дәфтәрләре куелган. Биредә шулай ук безнең аның белән бәйле булган истәлекләр һәм шәхси папкасы һәм безнең инде Саба урта мәктәбендә укыган вакыттагы
безнең имтиханнарда алган нәтиҗәләр һәм журналларыннан безнең инде күчермәләрне дә куйдык. Шулай ук безнең әлеге музейга бик күп кунаклар килә һәм без аларны әлеге музейның почет китабына кертеп барабыз. Шулай ук безнең иң күренекле, шушы иң кадерле истәлекләребезнең берсе ул Шамил Зинурович Зиновка багышланган китап. Менә бу музейыбызның инде алтын ядкәре булып тора. Әммәсе безнең музейыбызга бирелгән таныклык 18113 номерлы булып без исәптә торабыз. Шулай ук безнең әйткәнемчә фоторәсемнәр безнең инде стилттан калган фоторәсемнәрне безнең инде альбомнарга урнаштырылган. Һәм тагын биредә Сәнгатулла Мәрдиев кулланган каләм һәм кара савыты бар иде. Без 18 май көнне шушы Шамил Зинурович белән Тәлгать Нәҗмиевка бирелгән әлеге нәзерне без үтәп үзебезнең Татарстанда һәм Россиядә бердән-бер мәдрәсәләр музеена, эшли торган мәдрәсәләр музеена тапшырдык һәм бүгенге көндә ул үз урынын тапты. Айбулат, 2022 елда нинди вакыйгалар була? Син ничек уйлыйсың? 2022 елда илебездә пионерия оешканга 100 ел була. 19 май пионерия туган көн. Пионер беренче дигән сүз. Алар билгесезлеккә юл салучылар, курку белми алдан баручылар. Быел пионерия үзенең 100 еллыгын билгеләп үтә. Ялкынланучак, дөрлә югары. Без пионерлар, ул һәм кызлары. Киләчәк чорлар чакыра безне. Һәр вакыт әзер пионер сүзе. Шул уңайдан мәктәбебездә пионерга 100 ел исеме астында күчмә музей оештырылды. Биредә сез пионерларның киемнәрен, уку әсбапларын, значокларын һәм башка истәлекле шәхси әйберләрен күрә аласыз. Мәктәбебездә талантлы укучылар бик күп. Шуларның берсе 3нче сыйныф укучысы Билалова Талияның чыгышы сезгә сәлам булып ирешсен. Sarı sandık açtı dayım, telin nişi dayım. Sarı sandık açtı dayım, telin nişi dayım. Sandık aç kuğaşın, güller üsken kuremsin. Sandık aç kuğaşın, güller üsken kuremsin. Birge üsttük birge yürüdük, şunu nişi dayım. Birge üsttük birge yürüdük, şunu nişi dayım. Sandık aç kuğaşın, güller üsken kuremsin. Sandık aç kuğaşın, güller üsken kuremsin. Sarı sandık aç bağlasın, kullarımda sayradam. Sarı sandık aç bağlasın, kullarımda sayradam. Sandık aç kuğaşın, güller üsken kuremsin. Sandık aç kuğaşın, güller üsken kuremsin. Kurur kuzge şiber tuğul, elle nige yaradam. Kurur kuzge şiber tuğul, elle nige yaradam. Sandık aç kuğaşın, güller üsken kuremsin. Sandık aç kuğaşın, güller üsken kuremsin. Пионерияга 100 ел булудан тыш, агымдагы ел башка истәлекле вакыйгаларга да бай булыр дип көтелә. 2022 ел Татарстанда цифрлаштыру, Россиядә халыкларның мәдәни мирасын саклауга багышланачак. Бу уңайдан мәктәбебездә төрле чаралар уздырылып килә. Татар халкының төрле кул эшләреннән торган кулларын тудырган мөгъҗиза күргәзмәсе моның бер мисалы. Анда Шәпки Саба авылында яшәүче алтын куллы Минзәлифә апа Абдуллинаның иҗат җимешләре укучылар игътибарына тәкъдим ителде. Укучылар яхшы җиһазландырылган, заман таләпләренә туры килгән класс кабинетларда белем алалар
Һәр укытучы укучыга якын килеп эш алып бара. Әлеге башлангыч сыйныфлар ягында 53 укучы белем һәм тәрбия ала. Укучылар алган белемнәрнең төрле конкурсларда, олимпиадаларда кулланып, уңай нәтиҗәләргә ирешәләр. Агымдагы уку елының мәктәпнең муниципаль этабында 1 җиңүче, 4 призеры бар. Бөтен Россия олимпиадаларының республика этабында 1 призер укучыбыз бар. Мәктәп үзе бер дөнья ул. Күңелле кичәләр, файдалы дәресләр истә кала. Әйдә берничәсен искә төшерик. Дулкынландыргыч 1 сентябрь бәйрәме, көзге бал, әниләр көненә багышланган концертны Instagram челтәрләрендә туры эфирда карау, серле яңа ел кичәләре, төрле предметларга багышланган атналыклар, Ожаган 2022 хәрби спорт уены һәм башка күп кенә күркәм бәйрәм чаралары мәктәбебездә һәр даим оешкан төстә үткәрелеп тора. Буларның барысында да укучылар бик теләп актив катнашалар, үзләренең төрле яклап сәләтләрен күрсәтәләр. Шәмсия Җиһангирова тизрәк үсәсем килә. Фәрит абый кебек минем солдат буласым килә. Башыма фураж киеп, сакта торасым килә. Я булмаса әти кебек йортлар төзәргә иде. Шофер булып машинада вышлап бирергә иде. Гел әйтәләр, шу, ашыкма, бераз сабыр ит әле. Барсына да өлгерерсең, башта син зур үсәлек. Күпме көтеп миңа быел бары? 5 кенә тула. Нигә икән бу балачак китмичә озак тора? Әлеге ишекләр артында шоугыр килеп кемнәр белем ала дисезме? Ул әлбәттә мәктәбебезнең иң нәни укучылары 1 сыйныфлар. 1 сыйныфта белем алучы 17 укучы әле генә мәктәп бусагасын атлап кирсәләр дә, үзләрен чын укучылар итеп күрсәтергә өлгерделәр. Хәрефләрне танып, укырга, язарга өйрәнделәр. Бәйрәм чаралары алардан башка үтмәй, матур итеп җырлыйлар да әле алар. Әйе, башлангыч сыйныфта алган белем һәм тәрбия югары сыйныфка җитеп, югары үрләр яуларга ярдәм итә. Инде мәктәбебезнең 2нче катында төрле фәннәрдән белем бирүче класс кабинетлар урнашкан.
Әлеге ишекләр артында мәктәбебезнең иң җитди укучылары 11-нче сыйныфлар рус теле фәненнән белем ала. Укучылар белем алуга җитди якын килеп, бердәм дәүләт имтиханнарына әзерләнәләр. Бүгенге көндә барлык егет һәм кызлар да үзләренең булачак һөнәрләрен һәм уку йортларын сайлаган инде. Укучыларның иң яратып йөри торган урыны ул әлбәттә китапханә. Монда китап һәм дәреслекләр урнашкан китап фонды һәм уку залы бар. Китапханәчебез Гүзәлия Миннехановна һәр даим эзләнүдә укучылар өчен кызыклы булсын дип китапханәне яңартып тора. Мәктәбебез китапханәсе мәктәбебезнең йөзе булып тора. Биредә төрле темага оештырылган күргәзмәләр укучыларның игътибарын җәлеп итә. Биредә китапларда еллар кайтавазы дигән элекеге елларда чыккан китаплар күргәзмәсе игътибарга лаек. Биредә 1930, 1940, 1950 һәм 1960 еллар китапларны куйдык. Укучылар алар белән һәрвакыт кызыксыналар, карыйлар, чөнки бу безнең үткәнебез, үткән тарихыбыз. 133 укучыны һәм укытучыларны берләштергән 151 китап укучыбыз бар. Китапханә фондыбыз бик бай. Безнең инде китапханә 2 өлештән тора. Биредә безнең укучылар өчен уку залы һәм китап саклау урыны бар. Укучылар һәр даим кызыксынып китаплар алалар, укыйлар. Һәм менә без китап агачы булдырдык. Birinci yartı yıllıkta hem ikinci yartı yıllıkta türlü төсләр белән безнең инде яшел төс егетләргә, сары төсне без кызларга куйдык һәм алар ярышалар һәм без аңа нәтиҗә ясыйбыз соңыннан. Биредә безнең шулай ук халкыбызның күңел бизәкләрен берлек күрсәтеп торган күргәзмәбез бар. Шулай ук яңа китаплар тәкъдим итәбез укучыларыбызга. Шулай ук сак бул дигән менә бу укучы өстәлендә безнең коронавирус, грипп һәм ОРВ ауруларына карата саклану чаралары турында һәрвакыт даими кисәтү материаллары. Шулай ук безнең мәктәбебездә Россия чемпионы укый. Ул көрәш буенча һәм без инде аны безнекеләр дигән рубрика оештырдык. Ялкын журналында, шулай ук Саба таңнары газетасында Язнур Гарипов турында чыккан материалларын да балалар бик кызыксынып карыйлар. Шулай ук Татар кызы гүзәле конкурсында безнең мәктәбебезне тәмамлаган Айгөл Коттусова турында да без материаллар урнаштырдык. Укучыларыбыз һәрвакыт менә шушы безнекеләр дигән рубрикасына кызыксынып баралар. Биредә Сатыш авылы турында китаплар куелган. Китапларда авыл язмышы. Билгеле укучыларыбыз кызыксыналар, танышалар. Һәм инде безнең биредә Татарстан Саба районы турында, Саба язучылары, табигать турында безнең инде китаплар күргәзмәсе һәр даим укучылар игътибарында. Әлеге китапханәдә мин 3 ел эшлим һәм иң беренче эшкә кергән көнемнән шушы китапханәдә кемнәр эшләгән, шул тарихны барлау йөзеннән мин инде альбом эшләргә уйладым. Һәм китапханәчеләр дигән альбом эшләдем һәм без инде укучылар белән аларның тормыш юлларын өйрәндек һәм шушындый матур гына альбом килеп чыкты. Шулай ук татар язучылары, рус язучылары, чит ил язучыларының юбилейларына багышланган китап күргәзмәсе дә укучыларны кызыксындырып тора. Биредә безнең нәни башлангыч сыйныф укучылары өчен төрле мәктәбебез безнең бик күп газета, журналлар алдыра. Укучыларыбыз аларны һәрвакыт кызыксынып карыйлар. Биредә безнең укучылар өчен куелган әдәби әсәрләр һәм төрле темага багышланган күргәзмәләр, күргәзмә китаплар. Габдулла Тукай, Муса Җәлил, мәшһүр татар галимнәре, халык авыз иҗаты Фәнис Яруллинга багышланган һәм безнең язучыларыбыз турындагы истәлекләр. Биредә безнең башлангыч сыйныфлар өчен русча, биредә татарча китаплар куелган. Китап саклау урынында безнең инде бик күп шушы китапханә фонды тәшкил итә. Менә биредә рус әдәбияты әсәрләре, гүзәл әсәрләр. Биредә безнең шул татар
язучыларның әсәрләре куелган. Ә монда дөнья әдәбияты урнаштырылган. Һәм инде аларның тәрҗемәләре дә бар. Татарчага, русчага тәрҗемәләре. Ә менә бу бүлектә безнең аерым сүзлекләр урнаштырылган. Энциклопедияләр бүлегендә дә укучыларыбыз аеруча кызыксыналар, карыйлар, танышалар. Һәм шулай ук менә биредәге тагын бер күргәзмә китапларга игътибарны юнәлтәсем килә. Безнең Бик Ватан сугышы турында, батырлык турында шушы аерым бүлек эшләп куйдык. Ә биредә безнең дәреслекләр урнашкан. Белем алу өстәмә белем бирү түгәрәкләреннән башка күңелле булмас иде. Бүгенге көндә мәктәбебездә 3 түгәрәк эшләп килә. Аннан тыш укучылар район үзәгендә чаңгы, фехтование, рәсем, көрәш, музыка түгәрәкләренә тырышып йөриләр. Егетләр өчен мәктәбебездә умартачылыкта оста куллар түгәрәге эшләсә, ә дизайн һәм модельләштерү нигезләре, иҗат калейдоскопы түгәрәкләрендә кызлар кул эшләре серләренә төшенәләр. Тегү, шигү, бәйләү, төрле кул эшләре белән шөгыльләнү өчен барлык шартлар да тудырылган. Укучылар теләп, үзләренә тормыш иткәндә кирәк булачагын аңлап йөриләр. Әлеге кабинетта көндә шүкеш, пышкыс, танық тавышы тынмый. Биредә умартачылыкта оста куллар дигән түгәрәк эшчәнлеге бара. Укытучылары Альберт Марданов. Укучылар үз куллары белән умарта ялары, рамнар ясарга өйрәнәләр. Умартачылык серләренә төшенәләр. Умарта ялары һәрберсе үзенчәлекле бизәлгән, бер-берсен кабатламый. Хореография дәрестән тыш шөгыльләнә йөргән укучылар хыял бию төркеме булдырып төрле конкурсларда катнашалар. Укучыларны, укытучыларны, әтиәниләрне үзләренең биюләре белән сөендерәләр. Мы идем с победой! Возвращайтесь скорее! Перед боем тихие, теплые вечера, и покрыт тревожною сон тишиной. У вчерашних мальчиков гимнастерки новые и письмо от мамы с собой. Здесь всю ночь горела звезда одинокая, и туман прозрачный лежит у реки. Здесь березы белые, травы высокие, враг не должен дальше пройти. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою мечтали мы за 4 дня до войны. Полыхнули взрывы, и небо обрушилось. Солнца не видать, прячет дыма стена. Спят березы белые, травы высокие. Забрала вас, мальчики, война. Отстояли родину в годы суровые. Нет следов далеких дорог боевых. Нужно, чтоб
Укучылар иҗатны да үз итәләр. Араларында оста итеп шигырь сөйләүчеләр дә бар. Шуларның берсе Ансар Шәрифуллин. Шәмсия Җиһангирова шигыре мактанчык Гата. Күршебездә бер малай бар, исеме аның Гата. Күршебездәге шул Гата мактанырга ярата. Бер көн урамнан барганда, тире аю күрдем ди. Миңа карап өргән иде. Ну кирәгем бирдем ди. Ялганлап карагата. Ялганыннан көлә-көлә безнең эшебез ката. Бер көнне ди күлгә төшеп, салган идем кармакны. Метр ярымлы бер җәен тешләп алды бармакны. Бер дә аптырап тормадым. Ярга тартып чыгардым. Бүтән алай эшләмә дип, бармагымны янадым. Ярар, эшләмә дип, каткан гафу үтенде. Бер шиләк конфет китергән. Миңа икенче көнне мактана да фулгата. Каян табып бетерә дип, бөтенебез шакката. Абзарыбызга да никтер, ияләшкән бер төлке. Койрыгыннан тотып алып, кирәген бирдем төлке. Кесәсен дә карадым. 10 йомырка урлаган. 8 генә дигән була, санны да белмәй, надан. Җибәрдем инде кызганып, бүтән тимәм дигәнгә. Урманнан ук чыгып кача, хәзер мине күргәндә. Хай бугата, бер кемдә ышанмаса да, ялганнарга ярата. Бер көнне ди, өермә кубып, мине бөтереп алды ди. Күккә алып менеп китеп, болытларга салды ди. Башымны күтәреп карасам, кояш ди, янәсәдә. Сикереп торып тотып алдым. Булмады бер нәрсәдә. Бераз гына бармагымны пешерүен. Мактады синдәй малайны беренче дип күрүен. Мин күктән гел карап торам. Кую егет икәнсең. Ятып ялый төнлә белән айны күреп китәрсең. Кояшның бу сүзләренә эреп йоклап киткәнмен. Айны гына күрмәй калдым. Күктән ягылып төшкәнмен. Күпме борчак сибәр иде. Туктатты аны Сара. Син Гата бик батыр булсаң, әтәшне җиңеп кара. Кеше талый безнең әтәш. Бер кемне дә җибәрми. Әтәшне җиңә алмас дип, уйлыйсыңмы юләр дип, ишен тотып көлә Гата. Кая әле ул әтәш? Хәзер акылга утырыр, минем белән сөйләшкәч. Безнең ишек алдында дип, капканы ачты Сара. Алданмактанма әле син, әтәшне күреп кара. Гата кереп китте эшкә, күкрәкләрен киереп. Тик бераздан елый-елый чыкты кире йөгереп. Аннан білді, әтәш аңа артык зыян итмәгән, негәдер ул Гатадан телен генә тешләгән. Белемдә көч диеп юкка гына һичкем, әйтмидер дуслар, беләмсез. Бер көндә белем алмый бушка узган гомер булыр иде нинди күңелсез. Хөрмәтле телевизор караучылар, менә шундый күңелле ул мәктәп тормышы. Укучылар үз вакытларын әрәм итмичә, укытучылар биргән белемне үзләштереп, төрле яктан үсеш алган шәхес булып тәмамлыйлар мәктәпне. Безнең тапшыруыбыз да ахырына якынлашты. Сезнең белән без Алиса Шихабиева һәм мин Айбулат Хәбибуллин булдык. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.